Михаил әфәнде, бу елгы Тукай бүләге лауреатларын ничек бәяләр идегез? Менә мин әйттем бит теге, сезнең радиостанциягә комиссия әз генә бихәбәр дип. Кайберләре. Менә алар үзләренең компетентлыгын күрсәтте. Чыннан да, Вахит Имамов, мәсәлән, мин әлбәттә, әгәр дә мин миннән миннән торса, аны бер 20-30 ел элек аңа Сәет Батыр өчен бирергә тиешләр иде. Ләкин барыбер хакыйкать әнә, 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 килә, кил, кил, син күрмәсең. Попов 90 яшьлек, ул Нәҗип Нәккашның шәкерте, әлбәттә. Ләкин безнең халык булмаса да шулкадәр безнең теге каллиграфиядә, шамаилләр ясауда, тугралар, ул шулкадәр безнең халыкның җанын белә. Әлбәттә, мин Клара Булатова белән Флюра Гизатуллина да лаек дип саный идем. Ну, нишлисең? Ну, нишлисең?